Ничә ел булсагыз да, бөтен ил концертларыгызга киләбез, йөрибез, сезне хөрмәт итәбез. Сез чын хатын-кыз, сез бөек хатын-кыз, сез уңган хатын-кыз. Сезнең шикелле кешеләр юк. Менә бу искренне әйтә торган сүзләр, мин теге тел байлыгым бик алай юк булмаса да, чын күңелдән хөрмәт итәбез сезне. Менә низкий поклон. Люция ханым, 18 ел буена концертларда һәм юбилейларда, банкетларда йөреп, это первый случай, когда вот менә миңа шулай матур итеп рәхмәт әйтәләр, честно. Рәхмәт сезгә. Юк, һәрбер концертка без сезне йөрибез. Ничек дисәң, чыннан да анда чын хатын-кызның бәхетен, чын хатын-кызның булганлыгын һәм чын хатын-кызны кызны күз алдыбызда күрәбез. Ой, рәхмәт. Чын күңелдән. Рәхмәт сезгә. Обычно очрашасың да, шушындый әйтем бар. Утырып, коллективта 100 грамм эчәрдәй кеше юк дип. Мин моны начар яктан әйтеп түгел, сезнең белән утырып 100 грамм эчеп, сөйләшеп утырырга булыр иде. Мин образно әйтәм моны. Ни өчен? Сезнең белән любой темага сөйләшеп булыр иде. Сез бөтен тормышның нечкәлекләрен, рәхәтен дә, михнәтен дә, башкасын да үткәргән кеше. Ул үткәргәч син ул тормышның бөтен яклап та аңлыйсың. Без инде минем хатын әйтеп үтте, сезнең концертлардан калмыйбыз, йөрибез, кызыксынабыз. Аның исбат итеп әйтәсем килә, кереп карадык, сезнең Биектау районыннан кайтканда машинаның знагы икенче иде. Аңа кадәр икенче иде. Тормыш тукталмый. Без бик шат. Ул шулай булсын, шулай барсын. Машина белән генә түгел бит әле, машинадан соң әле өйдә кирәк булачак. Үзегезгә булмаса, малаегыз үсеп килә, бәлкем аңа кирәк булыр. Ну, нормальный өй төзергә проектировщик кирәк. Бүген әйтергә можете, проектировщик кирәк түгел дип. Данир Сабиров та шулай дигән иде. Яңадан бераз Гатави әйдә барыйк әле диде. Ярым әйтәм, әйдә барабыз, карыйбыз. Шуңа теге машинаның знагы гына үзгәрмәсен, квартираның этажы да үзгәрсен, объемы да үзгәрсен. Шуңа инде Амин. Амин, амин дигән чагына туры килсен. Бу өйдә малайлар гына булмасын, бәлкем, насыйп итеп, сезнең яраткан йортыгыз да булсын. Әйе. Бу сорауны мин сезгә бик күп бирәләр. Мин сорау бирәсем килми. Мин теләк телисе килә. Менә бу уйлаган теләкләрегез сезнең коллектив һәрвакыт менә шушы биеклекләрне яулый бирсен, уңышлы булсын. Ул огромный сезнең хезмәт. Сәламәт булыгыз, уңышларга ирешегез. Без бик шатланабыз сезнең хезмәт. Миңа шундый приятно, рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер Данир Сабировларга кунакка барган саен сезнең сүзләрегезне искә төшереп, о, чукынчык малай диермен әле. Әйтегез, әйтегез, әйтегез. Әле менә кемнең кулы тигән икән монда диермен әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Алла биргән булса, әле быелгы программаны карамадыгызмы? Казан концерт. Декабрьдә булдыгыз инде. А то мин мартта концертка чакырырга идем. Все, аңлашылды. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик рәхмәт.